Менің исемім Ильяс. Мен бар тек бір зур команданың бір өліші генә. Чөнки монда яшьләр форумы да күп катнаша, монда Казанның креатив оешмалары да күп катнаша, иҗади оешмалар. Быел безнең сәхнәләр өч төрле музыкага багышланган. Беренчесе зур сәхнә, ул тере, яңгырашлы татар, заманча татар музыкасы һәм шул музыкага йогынты ясаган төркемнәр я җырчылар. Мәсәлән, быел безнең хедлайнерлар арасында Зөлфия Камалова үзенең яңа альбомы белән, легендар башкарма төркеме Финляндиядән үзенең иске альбомнары белән, ягъни алар үзенең теге алтын составында килеп 30 ел җыелмаган музыкантларны җыеп безгә яраткан җырларын тәкъдим итәчәк. Һәм Әлфия Авзаловага багышланган трибют, ягъни Казанның джаз һәм фанк музыкантлары аның иң танылган җырларын заман яшь җырчылар белән бергә 1 сәгать буена башкарачаклар. Һәр бер сәхнәдә, мәсәлән, зур сәхнәдә ялгышмасам 10ннан артык төркем җыелган. Алар барысы да тере яңгырашта уйный. Кеше сәхнәдә безнең интернет йолдызлар, менә монда сезнең алдыгызда роликта сез күбесенең исемнәрен күргәнсездер. Алар кайберләре 100 меңләгән аудитория белән эшли, кайберләренең аудиториясе 300-400 кеше тирәсе, ләкин алар барысы да дөньяга интернет аша үзенең иҗатын тапшыра. ВКонтакте, Facebook, Instagramнар аша бернинди дә ротациясыз, бернинди дә теге сатып алынган эфирларны кулланмыйча, турыдан-туры инде аудитория белән интернет аша аралаша. Кичкенә музыкаль мәйданчыкның хедлайнерлары ул Айгел төркеме, аннары Нурминский, Лейна һәм башка музыкантлар. Алар барысы да минемчә талантлы, ләкин бар тик кемдер танылганрак, кемдер күбрәк танылган, кемдер әзрәк танылган. Һәм безнең гомумән музыкаль сәхнәләрдә Казаннан гына түгел, Россиядән гына түгел, хәтта Татарстанның төрле төбәкләреннән дә музыкантлар җыела. Мәсәлән, Альфред Батыршин ул Азнакайдан, Саид Улур Чаллыдан, Моста Пейс исемле электрон музыкант Әлмәттән, һәм алар барысы да федераль сәхнәдә танылган артистлар белән бер тигез дәрәҗәдә сыйфатлы музыка чыгара. Һәм без менә шуны күрсәтергә телибез. Электрон сәхнә безнең менә хәзер узган елгы роликтан күрерсез. Электрон сәхнә безнең Таницкий дигән башняда урнашкан. Ул гомумән Казан өчен шундый бер үзенчәлекле перформанс, ягъни электрон музыкантлар йөзләгән ел тарихы булган урында видеомэппинг, видеоарт белән кушылып үзләренең яңа электрон музыкасын башкара. Электрон сәхнәдә безнең әле шулай ук Россиядә һәм чит илдә танылган Айгүл дигән проект чыгыш ясый. Аннары Уфадан кунакка килүче шулай ук танылган электрон музыкант Татурос һәм Татарстанның кызыклы электрон музыкантлары. Балалар мәйданчыгы безнең быел шулай ук үсте. Анда безнең 4 проект тәкъдим ителә. Мәсәлән, Шоянтова зур проект булса, калган Әлиев һәм башка шәхси частный проектлар, алар бәлки кичкенәрәк тә, ләкин алар шулай ук кызыклы мастер-класслар, белем бирү сессияларын тәкъдим итә, ягъни балаларны эшләтергә, уйнатырга ярдәм иткән күп төрле проектлар алып киләләр. Быел безнең дизайн маркетта 2 тапкырга артты. Узган ел 10 нокта булса, быел 20 ноктага хәтле үсте. Һәм аларның барысында сез бәлки Пешән базарында күргәнсез, ишеткәнсездер. Аннары рәссамнар һәм заманча артистлар, художниклар өчен безнең быел аерым зона булачак. Без аны
яңадан төзибез, бәлки күргәнсездер, биналарны төзегәндә лицей исемле әйберләр куялар. Менә шундый конструкцияларда безнең заманча художниклар, рәссамнар һәм иҗади кешеләр үзләренең хезмәтләрен тәкъдим итәчәкләр. Моннан кала әле төрле чиллаут кебек зоналар бар, анда инде безнең партнерлар оештыра. Аннары безнең махсус проектларыбызда шул ук мәйданчыкта урнашачак. Мәсәлән, республиканың 100 еллыгына багышланган медиа проект башланып китте. Ул проект кысаларында махсус бер кабинкада теләсә кайсы кеше үзенең республика турындагы хатирәләрен, бәлки гаилә тарихын сөйләп яздырып, калдырып китә ала. Һәм бу безнең медиа фондны байыту һәм киләчәктәге фильмнарга нигез булып калачак. Бәлки иң кызыклы тарихны яки иң кызыклы хатирәләрне без режиссерга тапшырып, тагы фильмга да тапшырачакбыз. Шулай итеп, 30 августтан кала безнең әле белем бирү сессиялары бар. 28-29 август безгә төрле Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстанның төрле төбәкләреннән экспертлар килә. Мәсәлән, Иван Дорның пиар-менеджеры быел артистларның пиар ягын сөйләп китәчәк. Аннары Зөлфия Камалованың коллегасы Михель Халандерс Голландиядан килеп музыкантлар өчен мастер-класс күрсәтәчәк. Аннары Әлмәттән безгә тулы бер проектны тәкъдим итеп килеп күрсәтеп, аның турында сөйләп китәчәкләр. Ягъни ул public art, татарча ничек була, җәмәгать халык сәнгате дип әйтергә була инде. Public art өлкәсендәге проектны тәкъдим итеп, аны аңлатып китәчәкләр. Һәм инде 30 августтан соң 31 көнне безнең тагы төнге программада планлаштырыла. Ул инде иң хәлләре калган, биеп, йөреп, тыңлап туймаган кешеләр өчен тагы төнләдә, төн буена да Казанның бер яңа шундый клубта дип әйтеп булмый инде. Ул иске заводында, иске фабрикада Россиядан килгән электрон музыкантлар үзләренең иҗаты белән таныштырачак. Шулай итеп, безнең һәрбер юнәлештә әлбәттә безгә ярдәм итә торган иҗади берләшмәләр бар. Ул мәсәлән, әдәби мәйданчыкны безгә Татар китап йорты оештырырга ярдәм итә. Анда мәсәлән издатель, нәшриятчылар һәм язучылар белән лаборатория кебек шундай очрашу булачак. Аннары әдәби перформанслар һәм төрле язучылар белән дә очрашу узачак. Дизайнерлар белән эш итәргә безгә менә Гүзәлия ярдәм итә. Аларның дизайнерлар берләшмәсе бар, Татар дизайн дигән, аны Инстаграмда күреп белә аласыз. Медиа арт буенча без Прометей дигән берләшмә белән хезмәттәшлек итәбез. Ягъни ул Булат Галиевның шундый проекты әле Советлар Союзыннан бөтен дөньяга танылган, таралган медиа арт өлкәсендәге иҗади кешеләрнең берләшмәсе. Алар 20 гасыр уртасында светомузыка дигән юнәлешкә беренче адым салган кешеләрдән берсе. Тагы һәм башка шундый кичкенә берләшмәләр менә бу безнең фестивальдә зур мәйданда киң кылачлы шундый заманча мәдәниятның халатын тәшкил итә.